Кайберәүләр әйткән булган. Гайса галәйһиссәлам белән Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаху галәйһи ва сәлам арасында бер пәйгамбәр килде. Әмма бу сүз дөрес түгелдер. Бу вакыт аралыгында пәйгамбәр килмәде. Моны фитрат заманы диләр. Хәзрәти Гайса галәйһиссәламнан соң 600 ел кадәр вакыт үткәч, Рабигъул әүвәлнең 12-нче көнендә Мөхәммәд саллаллаху галәйһи ва сәлам дөньяга килде. Дүшәмбе көн кич иде. Атасының исеме Габдуллах Габдулмөтталиб улы иде. Мөхәммәд саллаллаху галәйһи ва сәламның тууына 4 ай кала вафат булды. Таифтә дәфен кылынды. Анасының исеме Әминә Вахиб кызы иде. Мөхәммәд саллаллаху галәйһи ва сәлам 6 яшына җиткәч анасы вафат булды. Габдуллахның Мөхәммәд саллаллаху галәйһи ва сәламнан гайры баласы булмады. Аннан соң бабасы Габдулмөтталиб 8 ел 2 ай ва 10 көн тәрбия кылды. Габдулмөтталиб үлгәннән соң аның углы Әбу Талиб Мөхәммәд саллаллаху галәйһи ва сәламны буйга җиткәнче үстерде. Мөхәммәд саллаллаху галәйһи ва сәламгә вахи килә башлаганга 6 ел булгач, Әбу Талиб вафат булды. Мөхәммәд саллаллаху галәйһи ва сәлам 3 яшына җиткәч, башка балалар белән уйнап йөргән бер көнне алар янына Җәбраил галәйһиссәлам килде. Мөхәммәд саллаллаху галәйһи ва сәламны алып, аулак бер урынга куйды һәм күкрәген ярды. Эшеннән оешкан кан чыгарды һәм әйтте: "Бу шайтан өлешедер." Аннан соң оҗмахтан бер алтын тас китерделәр. Зәмзәм суы белән йөрәген вә карнын юды. Яна урынына куйды. Тетте. Ярасы шунда ук төзәлде. Күкрәгендәге җыен сахабалар күрләр иде. Шуннан соң 40 яшендә вахи килеп, пәйгамбәр булды. Аллаһ Тәгалә адәмнәрне исламга өндә дип әмер кылды. Пәйгамбәр булгач, Мәккәдә 13 ел торып, Рабигъул әүвәлнең 8-нче көнендә Мәдинәгә күчте. Кайберәүләрнең фикере буенча 12-сендә. Ушбу көннән тарих хисабын йөртә башладылар. Мәдинәдә 10 ел торды. 23 ел пәйгамбәрлек кылды. Бар гомере 63 ел булды. Мәккәдән Мәдинәгә күчкәннән соң, Хиҗри белән 11-нче елдан Рабигъул әүвәлнең 12-сендә тормыш кимәсе әҗәл упкынына эләгеп, рәхмәт дәрьясына күчте. Хәзрәти Расул саллаллаху галәйһи ва сәлам тугач, аннан бер нур чыгуы хакында хәбәр ителә. Шул вакыт кем? Ул туды, сәҗдә кылды вә сәҗдәдә уммәти диде. Габдулмөтталиб әйтте ки, мин ул көнне Кәгъбәдә идем. Кәгъбәнең 4 диварыннан аваз килеп, соңгы әнбия туды. Ул хак пәйгамбәр дип әйттеләр. Мәккә шәһәрендә Кәгъбә эчендә ничә пот булган булса, барысы да урыныннан төште һәм сәҗдә кылдылар. Рәсүли Әкрам саллаллаху галәйһи ва сәлам дөньяга килгән көнне 7 кат күк әһле аны күрергә килделәр. Һәм хурлар оҗмахтан нур китереп, Мөхәммәд саллаллаху галәйһи ва сәламның өстенә чәчтеләр. Шулай ук ул көнне чиркәүдә барча путлар йөз түбән йыгылдылар. Ничә мең чиркәүнең капусы һәм фарсы патша сарайларының манаралары ишелеп, тәхетләре ярылды. Һәм Сәва диңгезенең суы кипте. Вә ул кичне мәҗүсиләр ничә елдан бирле табынган утлары сүнде. Аның һич тәсире калмады. Ул туган кичне бөтен дөнья нур белән тулды. Күктәге йолдызлар атылып, шайтаннар барчасы кырылды. Пәйгамбәр саллаллаху галәйһи ва сәлам туганчы шайтаннар күккә чыга торган булганнар. Ул тугач аларга күккә чыгу тыелды. Мөхәммәд саллаллаху галәйһи ва сәлам бишектә чакта бер көнне ай күктән иңеп, бишекне тибрәтте.